Тогда держи прививку. Мына кисмейин де курсинер мен тити экенин. Міне, шулай татар тілі ұнтыла. Сәлем, бу чыгарылышта аквапаркта хлор белән агуланучылар Тула өлкәсендә янгын сүндерү машинасы килеп җиткәнче 3 сагать буе ут белән көрәшкән малайлар һәм Мәскәүдә мәҗбүри вакцинация үрнәге. Хәзер тулырак. 18 июль көнне Казанда Гор Киямәт урманында яңа дустыңны топ исемле акция уздырылачак. Һәм әлеге акциядә теләгән һәр кеше килеп үзенә йорт хайваны сайлап, ветеринарлардан үзенең сорауларына җаваплар табып, киңәшләр ала алачак. Һәм бу чара шәһәр мэры Илсур Метшин кушуы буенча уздырыла. Ул көндезге 11-дән 2-гә кадәр дәвам итәчәк. Тик бу бердән бер мондый чара булмаячак, чөнки август айында шушындый ук чара Дәрвишләр бистәсендә уздырылса, сентябрьдә ул Урицкий исемендәге паркта уздырылачак. Шулай дип планлаштырыла. Һәм мине бу сөендерә, чөнки инде алдагы чыгарылышларның берсендә бу темага кагылып үткән идек. Һәм Рөстәм Минханов һәм Илсур Метшин ниһаять бу темага игътибар итә башладылар. Аңлыйм, инде игътибар итү генә ул бер хәл. Әмма шул ук вакытта мин аңлыйм, бу җиңел генә хәл ителмәгән проблема икән. Монда вак-вак адымнар белән шундый кичкенә чаралардан зур чараларга чыгып, киләчәктә халыкта йорт хайваннарына карата җаваплы мөнәсәбәт тәрбияләүгә китерер дип ышанасы килә. Һәм димәк, әгәр дә сез Казан һәм Казан тирәсе кешесе булсагыз, һәм сезгә бик нык яңа дус йорт хайваны кирәк икән, сез җылы йөрәкле, җылы куллы кеше икән, сез рәхим итегез әлеге чарага. Бу сезнең өчен искиткеч мөмкинлек булачак. Шәһәр мэриясе Казан урамнарындагы музыкантларның эшчәнлеген билгеле бер тәртипкә салу өчен кагыйдәләр әзерләгән. Һәм кагыйдәләр генә түгел, киләчәктә якын арада инде махсус приложение кушымта эшли башлаячак. Һәм әлеге кушымтада музыкант үзе чыгыш ясарга теләгән урынны 2 сәгатькә бронировать итеп, шунда чыгыш ясый башлаячак. Ни өчен шәһәр мэриясе мондый адымга барырга булган? Иң беренче чиратта аларның сүзләренчә, бу шәһәр урамнарындагы артык күп тавыш булуга бәйле һәм шул Бауман урамында инде аеруча шул йортларда яшәүче кешеләрдән, туристлардан зарлар бик ишетергә туры килә икән, шул артык каты тавышларга бәйле. Шуңа бәйле, икенчесе ул музыкантлар арасында монополия бар дип саный шәһәр мэриясе. Янәсе, анда билгеле бер музыкантлар кайчан карама гел шул бер урында торалар, башка яшь музыкантларга анда үзләрен күрсәтергә, үз аудиториясын табарга мөмкинлек юк. Һәм шул рәвешле алар шулай монополияны бетерергә телиләр. Бу ни кадәр дөреслеккә туры киләдер, анысын әйтә алмыйбыз, әмма менә шундый шикләре бар шәһәр мэриясының. Һәм бу менә бу приложение ярдәмендә 2 сәгатькә дип әйттем бит инде. Бу 2 сәгатькә бронировать итү дигән сүз ул бүтән чыгыш ясый алмаячак дигән сүз түгел. Бу бәлки киресенчә шул музыкантларга башка урыннарда да күбрәк чыгыш ясарга мөмкинлек бирәчәк кебек килеп чыгадыр. Чөнки гел Бауман урамында чыгыш ясаган музыкант менә 2 сәгать Бауманда чыгыш ясый, китә 2 сәгать бер паркта чыгыш ясый, аннары 2 сәгать башка җирдә чыгыш ясый. Менә шулай итеп шәһәр буйлап хәрәкәт итәчәк һәм шәһәр мэриясендә эшләүчеләр фикеренчә ул үзенә шул рәвешле күбрәк аудитория туплаячак. Мин моңа ничек реагировать итәргә дә белмим, әмма бу хәбәрнең астындагы комментарийларда халык бик зур ризасызлык белдерә, чөнки кешеләр әлеге музыкантларны тыңларга яраталар, аларга ошый һәм бу рәвешле аларның эшчәнлегенә кул сузу киресенчә аларга зыянга булыр дип уйлар. Белмим, ни кадәр изге ниятән эшләнелгән әйбердер бу. Әмма Бауман урамындагы какофония ул бар, әйе, һәм аның белән нәрсә дә булса эшләргә кирәк. Тик монда миңа калса төп проблема ул музыкантлар түгел. Әлбәттә, аларның араларын арттырырга кирәктер, чөнки алар бер-берсенә кайбер очракларда артык якын урнашканнар. Монда төп проблема ул төрле кибетләр, ашханәләр һәм күңел ачу чаралары биналарыннан яңгыраган реклама. Ул шул кадәр каты тавышлы, ул шул кадәр навязчивый, русча әйткәндә, һәм менә нәкъ шул Бауман урамына бәйле впечатленияны бик нык боза дип әйтергә кирәк инде. Бу тавышларга бәйле. Тик иң зур проблема миңа калса, анда теге зебралар һәм отлар, аларның башына, муеннарына бейджиклар тагып куйдылар, инде бәяләр язылган. Әмма аңа карап кына алар кешеләрне туйдырудан туктадылар микән?
Bilmeyim. Onda кересің һәм шу кадәр бер яктан сиңа тавыш ишелә, икенче яктан күрәсең тегенә бер яктан зебра килә, теге яктан от килә һәм син уйлыйсың ничек алардан качырга. Һәм син телефоннан сөйләшә башлыйсың. Ну һәрхәлдә мин шулай әйтәм. Сез ничек котыласыздыр? Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда гомумән? Ну иң беренче чиратта музыкантларга бәйле. Сез тыңлыйсызмы аларны, урам музыкантларның һәм шәһәр мэриясының мондый карары аларга файдага булыр дип уйлыйсызмы? Казан Ривьерасында 6 кеше, бер хатын-кыз һәм 5 бала агулана. Аларны шундук ашыгыш ярдәм машинасы белән хастаханәләргә алып китәләр, әмма күбесенең хәлләре яхшыру сәбәпле алар госпитализациядән баш тарталар. Әмма бер бала әле һаман ДРКБда ятуын дәвам итә. Башта аңа кислород битлеге киертәләр, бераздан аның хәле яхшыра, хәзер ул үзе сулый башлаган, тиздән аны инде хастаханәдән чыгарырлар дип өметләнәләр. Менә бу бала 9 яшьлек бала, ул Игорь исемле әнисе белән Пенза өлкәсеннән килгән була. Әнисе шезлонгта ял иткән арада ул балалар бассейнына чыга ачык һавадагы һәм шунда ял иткәндә 10 минуттан соң ул кычкырып елый башлый, күкрәген тотып авырта дип әйтә. Шунда аңа беренче ярдәм күрсәтелә һәм ашыгыч ярдәм машинасы белән алып китәләр. Аңа таба нәрсәләр булганын инде сөйләдем. Аңлашылмый нәрсәгә бәйле килеп чыккан бу беренче мәгълүматлар буенча бу суда хлор күп булганга бәйле дип әйтелә, ягъни хәтта анда су сары төскә кергән дип әйтә кайбер кешеләр. Никадәр дөрес мәгълүматтыр бу, хлорны артык күп суга салу сәбәпле менә шундый агулану килеп чыккан дип. Әмма иң беренче чиратта балалар хәзер исән-сау, хатын-кыз да исән-сау. Аларның сәламәтлегенә хәзер бернинди куркыныч та янамый, әмма бу хәлне тикшерсеннәр иде яхшылап, чөнки бу чынлап та бик куркыныч. Син ял итәргә, тынычланырга, күңел ачырга дип киләсең, син менә шундый кемнеңдер җавапсызлыгы аркасында синең сәламәтлегеңә, бәлки гомереңә куркыныч янарга мөмкин. Тула өлкәсендә малайлар 3 сәгать буе янган ширемне сүндерергә тырышалар. Янгын сүндерү машинасы килеп җиткәнче. Алар велосипедта йөргән вакытта еракта төтен күтәрелгәнен күрәләр, барып карыйлар һәм монда бик каты ширем януын күрәләр. Алар кулларына нәрсә эләгә, бөтенесе белән ширемгә суккалап, аяклары белән таптап, әлеге янгынны күбрәк территорияга таралмасын өчен тырышалар. Анда бөтен җирдә төтен була, аларның тыны кысыла башлый, әмма алар көтәләр ашыгыч ярдәм машинасы килеп җиткәнен. Әле бу гына да түгел, анда алар урман кырыеннан чыгып барган. Менә шулай татар теле онытыла. Лось. Пышый. Моны кисмә инде, күрсеннәр мине тити икәнне. Урман кырыенда барган пышыйны күрәләр. Әле алар бер хәл Буларның ике эш барлыкка килә инде. Беренчедән янгынны саклап торырга, киңрәк территорияга таралмасын өчен тырышырга. Шул ук вакытта алар пышыйны куалар, кире урманга кертеп җибәрергә, ул янгын янына якын килмәсен дип. Барысы да яхшы, янгын сүндерү машинасы килеп җитә, янгынны сүндерә. МЧС әлеге балаларны бүләкләячәк дип әйтелә һәм барысы да яхшы. Кебек бит инде, тик гүзәл комментарийларны кирип укырга ярата хәбәрләр астында. Һәм мине бик аптыратты. Анда бик күп комментарийларның әйе, әлбәттә инде ул янгынны алар үтеп киткәндә генә күргәннәр дигән комментарийлар. Шул рәвешле алар бу балаларның янгынга үзләренең сәбәпче булганлыгына ишарәлиләр. Мин аңламыйм, әллә мин шул кадәр наивная һәм ул кешеләр шул кадәр прошаренный бу тормышта һәм аңлыйлар нәрсә ничек икәнен. Әллә мин дөресрәге алар бөтенләй тормышында яхшылык күрмәгән, начарлык кына күргән һәм шуңа күрә менә шундый яхшы әйбергә ышанмый торган кешеләрме? Белмим, аңламыйм. Мәҗбүри вакцинация турында. Мәскәүдә бер сукбай урамдан үтеп баручы 35 яшьлек ир-атның аркасына медицина шприцы кадый. Һәм аның ул тиктимал гына булмый, чөнки әлеге сукбай бу ир-аттан акча сораган була, садака сораган була, әмма ир-ат бирми. Һәм шулай үтеп киткән вакытта үзенең артыннан берәүнең "Тогда держи прививку" дип кычкырганын ишетә һәм аркасына аның медицина шприцы кадыйлар. Әлеге ир-ат шундук полицияга мөрәҗәгать итә, медицина учреждениесына барып анализларын бирә, кан анализы белән барда яхшы аның, әмма табибларның побочкалары ярты елдан соң күренергә мөмкиннәр, шуңа күрә сакланып, табибларга күренеп торырга киңәш итәләр. Менә шул. Чынлыкта бу минем иң курыккан әйберләремнең берсе иде кичкенә вакытта, чөнки менә шулай
койсыздыр бір моментта нешеншедір елларда шундай нелер барлыққа келді. Фейк хабарлар, имештір кәсанда кішілер отырған жерлерге шприцтар куйып қолдыралар наркотиклар белән, һәм кеше шул рәвешле наркотикка кодалада, утырада мәсәлән, анда бәйлелек барлыкка килә дип минем ул иң курыккан әйберләрнең берсе иде. Бу хәбәрдән соң мин хәзер тагын да катырак курка башладым. Алла сакласын. Атна җыры. Бу атнада мин сезгә яңадан кире кайтып Венера Ганиева башкаруындагы Зәңгәр туман җырын тыңларга киңәш итәм. Һәм үзегез дә нәрсәләр тыңладыгыз, нәрсәләр булды, сезнең белән ниләр борчый, бөтенесен дә языгыз, фикерләрегезне калдырыгыз. Шуның белән шул сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз. Жырларымда сүзләр, әй сөйгелем синең хисең минем өчен әле һаман. Зәңгәр туман, синең хисең зәңгәр туман. Синең хисең Bilgisizlik tizrek aşık